Башкорт халкының күренекле дин әһеле, мәгърифәтсеһе, Нақшбанди тариқатының шейхе Зәйнулла Расуловтың исеме бөтә дөньяга билдәле. Бөек шәхестең эшмәкәрлеге Рәсәй мөселман халыкларының үтешенә тәрән йогынты ягын һәм әле лә олы әһәмияткә ия. Замандаштары уның олы хезмәтен югары баһалаган. Мәсәлән, Башкорт шәркиятсеһе Әхмәт Зәки Валиди үзенең хезмәтендә ишандың эшмәкәрлеген бөек алдыңгы дип баһалай. Ислам белгесе Александр Бениксын билдәләвенсә, Троиц калаһында шәйх нигез һалган Рәсүлия мәдрәсәһе мөселман дөньяһында академик белем бирүдән иң югары кимәленә күтәрелгән. Рәсәй академигы Бартольдиһә Зәйнулла Расуловты үз халкының рухи патшаһы дип атаган. Замандашыбыз Калифорния университеты профессоры Хамид Алгардың фикере буенча, Расулов революция тиклемге Рәсәй мөселмандары, айрыуса Волга буе һәм Урал мөселмандары тормышын төрле яклап яңырту хәрәкәтенең төп фигураһы булган. Оның дөньяга килүе безнең ямгыять өчен, мөселмандар өчен Аллаһның зур бүләге. Ул тормышында зур авырлыктар кисереп һәм үзенең аша бүтән кисерешләре менән халкыбызга, милләтебезгә коткаручы бүләк булып, караңгы наданлыктан яктылыкка юл күрһәтүче, иң беренче безнең өчен галим буларак мәшһүр. Һәм бер яктан үзенең булмышы, тормышы менән ул ябай булһа, икенче яктан ул тәрбияләгән мөритләре, шәкертләре менән бик зур урын алып тора. Шуның өчен дә без тормышка батып, мәшәкатьләнеп, вайымһызланып киткән заманда уның хезмәтләренә карап рухланабыз. Һәм уның хезмәтләре бүгенге көндә лә яшь галимнәргә, хәзрәтләребездә, мәсҗидләребездә эшләгән коллегаларыбызга ул бик зур ярдәмчы булып тора. Гомумән, Зәйнулла ишандың һәм уның мөритләреннән, уның кылган дугаларынан бүгенге көндә лә Башкортстан гына түгел, башка тирә-якта ла, башка милләт халкы һәм Рәсәй буенча ул үзенең заман галиме буларак зур якты истәлек калдырды. Һәм без уның да бүген бәрәкәтен күрәбез. Халкыбызның бүгенге көндә матур яшәвендә устазыбызның зур өлеше, уның бәрәкәтле дугаһы, без уның әсәрен күрәбез әле лә. Киләсәктә лә иншалла Аллаһ теләһә, ул төзеп калдырган менә был матур мәдрәсәләр үзенең хезмәтен Троицкидагы Рәсүлия мәдрәсәһе һәм ул хезмәт иткән бүгенге көндә мәсҗидләр гөрләп эшләһен, шәкертләр укыһын дигән теләктәмен. Шундай матур урында туган бит инде ул, гаиләле икенче бала булып, уның Фәтхулла дигән агаһы булган бит инде, тагы берәүләре булган, ахыр 3 бала тугандар бит инде. Шуннан шул үзенең авылында белем алганнан һуң 5 яшендә малай муйнакка бит инде уны бер нигә хәзрәткә укырга бирә, атаһы бик зирәк малай була бит инде, атаһы шуны күрә, шуга гел укытырга тырыша бит инде. Авылдарында булдык бит инде, үзебезнең халык унда Кывака, нәйдә Расулов әйтәләр инде Кывакан руынан дип. Менә ул Кывакандар бездә күп түгел, ана шул Калкан әвеш тирәһендә булган, Байһакалда калган. Менә минең үземнең кайнам Кывакан театрга без Кывакандар дип, матур гына нидәралар, башкортлар дип әйтәйек, шундый әдерәк икенчерәк дип әйтәйем, ак йөзлеләр алар. Тәүге катынында 2 кыз, икенче катында 2 кыз, шан өченче катында 1 кызы буламы? Һәр хәлдә уның 7 кызы, 4 улы була бит инде, Зәйнулла Расуловтың. Бuna улдары уның үзе һәм бик зирәк, бик лайык, белемле шәхестәр булып иретәләр бит инде. Бигрәк тә уның өлкән улы Абдрахман Расулов турында без хәбәрдар бит инде. Ул да шулай атаһы зирәк була, улының зирәклеген күргән Зәйнулла бит инде уны укытырга тырыша, һәр вакыт белемен арттыруга гына карап тора. Ул хәтта заманда Каирда Ислам университетын битә бит инде. Шуннан 1902 елда атаһының урынына Рәсүлия мәдрәсәһенең директор вазифаһында тапшыра ул атаһы уга. Ислам фәндәрен һәр яклап камил рәвештә үзләштергән улуг мәгърифәтселәү. Шул ук вакытта дини мәгарифте тамырынан үзгәртеп кору яклы булып, мәдрәсә программаһын киңәйтү юлы менән Рәсүлия шәкертләренә дөньяви фәндәрдән дә төпле белем биргән ул.
Башкорт ерендә генә түгел, бөтә Рәсәй кимәлендә эшләячәк ямгыятыбызның алдынгы карашлы, бихисап һөнәргә ия булган тәкъвалы галимдар тәрбияләнә. Һәм ошо нуры хәзер балалар аша иян бүлеләрнең матур ынтылыштарында дәвам итә. Кайным һөйләгәне Зәйнулла Расуловты ишетер, оның вәгазьләрен тыңлар өчен тирә-яктан киләләр, мәчеткә һыймайдар. Шуннан авылдың бына ошо ягында дип күрһәтте инде ул. Нигә Улытауга халыкты ия башланы ул теге халык һыймагастай. Яңгыратып һөйләр ине, тауның итәге халык менән тулып китә торганы, бигрәк тә дини байрамдарда килә торганы халык дип һөйләне инде. Шуннан ана шул тауга бәйлеле хәтерләр калган бит инде. Кем әйтә Хәзрәт тау, кем әйтә Әүлия тау, һәр хәлдә бит инде Зәйнулла Расулов әүлия лә булган, табиб та булган, күрәдәсле булган бит инде. Бына Баймак районында бер информант әйтеп әйтте. Зәйнулла Расулов безнең авылда булганда олатайма таягын калдырып киткән ди. Шуңа шул таяк менә безнең гөл ишектең башында ятты ди. Әгәр балалар авыраһа, кайнам шул таякты ала, балаларды һыпыра торган, балалар төҙәлә торган ди. Һәр хәлдә бына уның таягына ла хатта ниндәйдер сихри көс, мөгъҗизәле көс биргәннәр. Бына Силәбе өлкәһендә Аргаяш районында минең коллегам Фәнира Гайсина язган материаллар араһында ла шундай бер мәгълүмат бар. Имеш тә Зәйнулла Расулов шул якта йөргәндә һауга кытлык кисергән халыкка ярдәм итү инде ниятеннән таягы менән бер урынга төрткәндә шишмә барлыкка килгән дип инде. Бүгенге көндә лә без уның әсәрен өйрәнгән вакытта ел һайын үткәрелгән Рәсүлия уку гыйльми конференцияларында тыңлап, яшь галимдарның сыгыштарын тыңлап, исебез китеп, бұл нинди зур хазина икәнлегенә хокланып бөтеп булмай. Зәйнулла ишандың укытып калдырган мәшһүр галим дәрәҗәһенә yetkән укучылары һич шикһез әйтеп китергә кирәк. Монда Сайфулла Кади башлары, шуларның араһында Галимҗан Баруди, Ризаэддин бин Фәхриддин мөфти дәрәҗәһенә yetkән, шулай ук Шакирян Халасетдинов, улар барыһы хәтта үзенең улы Габдрахманы үзен әйтә. Бөтенеһе дин юлында нинди авыр замандарда хезмәт иткәндәр һәм устазының исеменә һис тап төшермәгәндәр. Әйтеп китергә кирәк, Зәки Вәлиди менән Акмулланың тормышына ла ыңгай йогынты яһап, улар да үзләренең тормышын Зәйнулла ишанһыз күз алдына килтерә алмаганлыгы турында без бүген укып горурланабыз. Аллаһу Тәгалә шундый галимды биргәнен без бүген дә кинәнеп кабул итәбез. Бөек вакыйгалар алысайган һайын кадерлерәк була бара. Шәйх яшәгән замандан ераклашкан һайын уның реформаторлык һәм мәдәни агарту эшмәкәрлегенең балкышы арткандан арта һымак. Дини тәгълиматты һәм шәригатьте тәрән белү, табибсылык итү, алдан күрә белүсәнне халәттәре Зәйнулла Расуловка дини остаз ишан исме бирүгә булышлык итә. Дин әһеле Урал һәм Волга буйының Нәкшбәндия Халидия суфийдар кардәшлегенең бөек шәйхе. Тыуган төяге башкорт иленең патриоты булуына карамастан, эшмәкәрлеге өчен власть һәм консерватив дини даирәләр тарафынан бернисә тапкыр эҙәрлекләнеп, оҙайлы вакытка һөргөнгә ебәрелә. Олы һынауҙарға бирешмәйенсә, йән төйәгенә ҡайткас, үҙ халҡының тормошон көйләүгә тырышлығын дауам итә. Был йәһәттән үҙенең һәм уға эйәреүсе мөриттәренең суфыйсылык тәғлимәтендә булыуы ҡулҡамат итә. Пәйғәмбәребеҙҙең заманынан килгән бүгенге көнгә тиклем бына был алтын силсилә, алтын сылбырҙың бер бүлеге булараҡ, ул үҙенән һуң да халыҡҡа изгелек сәсеп ҡалдырған. Шуның өсөн дә беҙ был Нақшбандия тариҡатын бүгенге көнгә тиклем һәм заман ахырына тиклем өҙлөкһөҙ дауам итә торған был эштә уның ҙур әһәмиәтле эҙ ҡалдырғанлығын аңлайбыҙ, хуплайбыҙ һәм яратып ҡабул итәбеҙ. Яшьләребеҙгә бүгенге заманда ҡулланырға һәм өйрәнергә тағы ла урын бар. Сөнки 100 йыл яҙылған был дини хеҙмәттәрҙең актуальлығы бүгін дә юғалмаған һис. Ул үҙ заманында халҡы өсөн борсолоп, төрлө секталар, Ваһабия фирҡаһының таралыуына
борсолып язган хезмәтләре бүген дә үзенең актуальлыгын һич югалтмаган. Төрле хәлләргә осраган вакыйгалар Вологдала калмай бит инде, Костромада калмай, кайдарда гына булмай. Һәр урында шул мусулмандарды эзләп, уларга белем таратырга тырышып йөргән, үзенә белем иеп йөргән кеше була бит инде ул. Бuna әлелә оның исеме Юлдаш мәктәбенә бирелгән бит инде, мәсет, авылдың мәсетенең ниме дип әйтәм, кояшка караган ягында аның нәйлә тора, хүрәте лә тора. Бuna һәр вакыт ул искәртеп торган һәм тәртипле булыгыз, иманлы булыгыз дигән һәм инде шуның учалы калаһында бит инде Зәйнулла Расулов мәсете бар бит инде. Бuna мин шәхсән үземнең гиянемде Өфеннән алып кайтып шунда исем куштырдым. Гиянем тугас, үзебезнең як үзебезнең төбәк ние булган дип инде. Buna һәр хәлдә хәзер Зәйнулла Расуловның исеме билдәле дип әйтәйек инде. Әлнән әле бuna 2002 елдан әйләнгән һәм конференция үткәрелеп тора бит инде. Мин нык рәхмәтле менә мәсәлән Троицкига. Онда 2013 елда без конференция барганда хайран калдым. Хәтта Силәбенең губернаторы, зур гына түрәләр килеп төп өлешендә ултырдылар тыңлап безнең докладларны. Зәйнулла Расуловның кызыккандай булды инде. Бик шул не булды инде. Күңелгә рәхәт булды. Шуның бана сиккә сакһаңда биләләр, һәр вакыт тарашалар. Һезнең Зәйнулла Расулов турында дип инде шулай ук безнең күңелгә бик ягымлы инде бындай хәбәрдар. Иншалла без дә бу юлда бетараф булмаенса, остазыбыз калдырган иң зур хазина ул гыйлем алу, гыйлем тарату, буш худ менән генә түгел, һәм ул ысын мәгънәһендә мәгърифәтсе буларак һәр кайһыбызның да тормышыбызда мөһим, һәр бер гаиләлә ул тәрбияви үрнәк булып кала. Чөнки бүгенге көндә без үзебезнең балаларыбызны тәрбияләгән вакытта иң беренче йөрәгебезне, үзебезнең нәфсебезне, рухи тормышыбызны тәрбияләгән вакытта Зәйнулла ишаныбызның үрнәге безгә искиткеч ярдәмче булып тора. Шәкертләренә рухи йогынтыһы шактый көчле була. Кутуб әз-заман дәрәҗәһенә күтәрелгән суфи шәйхе, рухи остаз Зәйнулла Ишан Расулов бүген дә яшәешебезне нурландыра. Үзенең яраткан бәндәһе һәм кулына һөю хөрмәт менән баккан халыкка Аллаһтың мәрхәмәте сикһез. Ундай кавымдың киләсәген хөснүл һәм сәгадәтле итә Раббыбыз. Бөек шәхестең рухын һөендерүдәй матур гамәлләрне күбрәк эшләгән һайын илебездә кут артыр, иманыбыз ныгыныр. Иншаллах.